Зей мәгариф оешмалары җитәкчеләре катнашында ай сайын уздырыла торган киңәшмәнең чираттагысы 2нче мәктәптә булды. Белем һәм тәрбия бирү системасы үсеше тармаклары вакыт таләбе исеме астындагы семинар район башлыгы Разиф Кәримов катнашында үтте. Киңәшмәнең пленар өлешенә кадәр җитәкчеләр 2нче мәктәптә эшләп килүче иҗади һәм технологик юнәлештәге түгәрәкләр эшчәнлеге белән таныштылар. Укучыларга яңа мөмкинлекләр ачарга ярдәм итүче үсеш ноктасы үзәге биредә 1нче елын эшли. Укучылар аеруча робот техникасы, яшь тикшеренүче кебек түгәрәкләргә бик теләп йөриләр. Робот-манипулятор состоит из звеньев, это неподвижные части, которые соприкасаются между собой шарнирами. Также робот-манипулятор имеет рабочие органы. Семинар темасы буенча төп доклад белән Мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сафаргалиев чыкты. В рамках национального проекта образования, федерального проекта «Современная школа» на базе 8 школ функционируют центры «Точки роста». Сегодня школа номер 2 представила работу Центра естественно-научной и технологической направленности. Каждый день на базе центра проводятся занятия в рамках внеурочной деятельности, деловые игры, тренинги. Сөйләшү барышында дәүләт имтиханнарын үткәрүне оештыруга аерым игътибар бирелде. Район башлыгы алдагы уку елында балаларга милли белем һәм тәрбия бирүгә игътибарны арттыру, моның өчен кирәкле булган эш планын әзерләү бурычын куйды. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.